أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Şu günlerde mena bir hadis okurga to'g'ri keldi. Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem bulay deb aytdi. Agar dedi bir musulmon kishisi boshqa kishini ranjitsadi yoki unga ko'ngilsizlik keltirsadi, ondan so'ng shul kishiga butun dunyoni bo'lak etsadi, mana shu bergan bo'lagi ул китергән күңелсезлекне каплый алмас, ул гына түгел, биргән бүләгенең савабы да булмас ди. Дөресен генә әйткәндә, кеше рәнҗетү, күңелсезләндерү, кешене кайгыга салу турында күп хадисләр ишеткән бар иде. Һәм әлбәттә инде мөселман кешесенә, гомумән кешегә начарлык китерү дигән нәрсәне ислам дине катгый рәвештә тыя. Чөнки ислам дине кешегә һәр вакыт яхшы хәбәр, күңелле хәбәр китерергә генә куша. Ул гына түгел, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтә, кешеләрне матур хәбәрләр белән куандырыгыз ди. Ягъни бу бит сөенеч. Һәм шушы сөенчегә бүләк бирегез ди. Менә безнең татар халкында бар бит шундый гадәт, матур хәбәр алып килгән кешегә ниндидер бүләк бирәләр. Бу динебездән килгән бүләк икән. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта мөселман кешесенең йөзенә елмаеп карагыз ди. Әгәр дә сез кешегә бер ничек тә ярдәм итә алмасагыз, дуга кылыгыз ди. Бер вакытта да аңа начарлык китербегез дип әйтми. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине турында хәзер бик күп сүзләр йөри. Имеш, динебездә мәсәлән кешеләрне үтәргә ярыянда, я булмаса менә шушы әлеге дә баягы экстремизм, терроризм белән бәйле сүзләр. Әмма хадисләргә карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләренә карасак, кешегә начарлык кылу түгел, аны күңелсезлеккә салу гафу ителмәс начарлык ди. Ә бит кешегә күңелсезлеккә салыр өчен кешене нәрсәдер эшләү кирәкми. Сүз әйтү дә җитә. Уйнап әйтү дә җитә хәтта. Мәсәлән, киләсең дә әйтәсең: "Ой, синең машинаңны урлаганнар." Ә машина тора. Теге кеше тәрәзәгә тизрәк кенә барып ябыша. Инде сигнализациясын карый башлый. Карале, урламаганнар микән? Тора микән соң чыннан да дип караса тора. Менә аның күңеленә инде ниндидер хәүф киреп алды. Аның күңеле шушы вакытта ниндидер стресс кичерде. Шуның өчен дә генә халасың. Ул гына түгел, хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кешенең әйберен яшереп куеп югалды дип уйнамагыз ди. Хәтта ди кешенең әйберен рөхсәтсез алмагыз, кагылмагыз ди. Теге кешенең күңеленә хәүф кирмәсен ди. Мәсәлән, кешенең телефонын мәсәлән алдың, стеллә торган, ашкышын алдың, киемен күчереп элдең. Теге кешенең күңеленә шундук куркыныч, хәүф керә. Кая китте икән минем әйберем ди. Ой, югалды ди. Ул бит шулай уйлый башлый. Ой, югалды ди, урлаганнар ди, һәм башкасы. Менә шушы халәткә керткән өчен мөселман кешесенме, башка кешенеме син гынахлы буласың. Чөнки син кешегә куаныч китерергә тиеш. Менә синең максатың бу дөньяда. Әлбәттә сиңа көлке, сиңа рәхәт. Кара әле ничек уйнадым, ничек килдем дисең, шаярдым дисең. Әмма теге кешенең күңелендә ул авырлык булып калды. Ә инде кешегә белә торып хәсрәт китерү турында, начарлык китерү турында, аны авырлыкка салу турында, зулымлык белән аның әйберләрен алу яки бозу турында мин сүз дә алып бармыйм. Булары мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде аның бик зур гынах. Бөтен дөньяны шулар өчен биреп тә син аны истеңнән төшерә алмаска мөмкинсең. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.